Нигә көттүрәсең сөю дип атала. Әйдә, маэстро. Шундай жылы иде хәтеремдә, кайнар иде һәрбер сулышым. Шул сулышта яшим әле дә мин, назлы татлы кайнар язмышым. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә. Бер кайтасым килә шул мизгелгә, мин әле дә гашыйк хәлендә. Керсәм әгәр синең өчен диеп, сөю учагына ялкынга, риза җаным бары, барысына, бул син бары, бул син янымда. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә. Бер кайтасым килә шул мизгелгә, мин әле дә гашыйк хәлендә. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә. Бер кайтасым килә шул мизгелгә, мин әле дә гашыйк хәлендә. Сине табармын да, кычагыма алыр хисләрем. Аңла шуны мин бит, бары сиңа гашыйк, синнән башка мин соң нишләрмен. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә. Бер кайтасым килә шул мизгелгә, мин әле дә гашыйк хәлендә. Кулларыма кулым алганнарым, йөрәгемдә калган әле дә. Бер кайтасым килә